Сегодня мы начинаем необычный наш урок. 4-нче мәктәпнең 9-нчы А сыйныф укучыларының иртәсе батырлык дәресе белән башланды. Алар бергәләп солдатка хат бөтен Россия акциясенә кушылдылар. Бүгенге көндә илебез азатлыгы өчен көрәшүче сугышчыларга хатлар юлладылар. Вилдан Рәхимов үзенең хатын аеруча ышаныч һәм зур горурлык белән язды, чөнки абыйсы хәрби операциядә катнаша. Я решил принять в ней участие, так как у меня брат тоже ушел на фронт, и он тоже является, получается, солдатом российской армии. И я помогаю не только ему, но и другим солдатам. Һәр укучы үз хатында билгесез солдатка изге теләкләрен, җылы сүзләрен язды, исән-сау әйләнеп кайтуларын теләде. Бу хатлар хәрбиләргә күңел күтәренкелеге һәм ышаныч өстәр дип уйлыйбыз. Барлык хатлар да үз адресатларына юлланачак дип ышанабыз. Цель этой акции – поддержать боевой дух наших воинов. Я думаю, что дети сейчас испытывают и гордость, и уважение к нашим солдатам, и гордость за то, что они сейчас на боевом рубеже. Солдатка хат акциясенә районның барлык мәктәпләре дә кушылды. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.